бүгінгі әлеге вақытта китап оқыр заман мыны деп әйтеушілер болуы ықтимал. Лекен меніңше тап китап оқыр заман, чөнки әле біз осындай бүтәвегеле билдәле авыру мәлдә бәлки шулай якын ниндәйдер күп халык менән бергә елышып нимәләр үткәрә алмаган сакта без китап менән якынлашырга тиеш булдыр минеңчә. Һәм күңелең ни тиклем байрак эске тормышың, ул шул тиклем һинең менә янең байрак, тәнең дә шулай сәламәтлерәк. Ә буны инде мин барыбер дә ошо китап уку бирә дип уйлыйм. Үзем китап укып үскән заман кешеһемен. Без китаптарды көтеп алдык, гәзит журналдарды, почталардан килгәнен, таным менән тартып алгандай көтә торганым үзем дә ядашкас. Менә хәзер килеп язмыш кушуы буенча бәлки өстән төшерелгән ниндәйдер кушулар инде үзем дә байтак китап язуга өлгәштем. Менә монда әле китап нәшриятында минең 7 атамалы китабым тора. Башкорт һәм рус телләрендә. Булар өчен мин нәшрияткә үзебезнең Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятына зур рәхмәтлемен. Чөнки улар бында гына сыккан китаптарда түгел, университетта үзебезнең исәпкә бастырылгандар да алалар һәм ошо кайда китап дисәң, минеңчә барыбер ошо Октябрь проспекты 2 адресы буенча ошо матур йылы китап йорты күз алдына баса һәм үземнең китап һөйүчләремдә радио буенча минең яраткан тыңлаучыларымды менә ошонда сакырам. Китаптар нимә турында? Тормыш турында дип кенә әйтәмен гадәттә. Әйтәйек, менә монда рус телендә буны әйткәндәй Рода бирәләрендә кем тәрҗемә итте дип, буның тәрҗемәһе сәһи юк, чөнки мин вакыт ике телдә язып алам инде. Шуларның бере рус телендә. Менә монда, мәсәлән, шулай ук минең тормышымның күпчелек өлеше ингән, хаттаки буна бер вакыт минең хатта үлемнән калганым турында ла бунда хүз бар инде, мин интернет селтәрләрендә язганым бар, о том, как я выжил дип. Буна әгәрдә кемдер алырга теләһә, әлбәттә буның хакы бик генә 100 сум килеп алырга була. Шуннан соң телдәр турында киткәч, безнең монда инглиз телендә лә бар менә бу китап. Ул бик уникаль, чөнки бер хикәя үз телдә монда менә башкортча уй туе, икенчесе кудрявый дымок за мотоциклом һәм инглиз телендәгеһен мин әйтергә кыймайм, чөнки инглиз телен бөтенләй белмәйм. Немец теле укыным, буны улым тәрҗемә иткәйне. Менә шул үз безнең атама менән сыккан китап бар. Шуннан соң буны бүген генә мин шуны китердем. Ошо көндәрдә генә сыккан китабым. Уйлагандан үзе уйнаган. Менә бу исеме күп нәмә турында һөйләп тора. Кемдер әйтергә мөмкин, менә монда гармон уйнап төшкән фотон куелганга шулай уйнау үзе алынганмы дип. Бәлки буны безнең рәссам, дизайнер уныла уйлагандыр. Ләкин үз бында һәм әйткәндәй ошо гармонга бәйле бында бер тотыш бүлек тә бар. Ләкин мин әле бында үз турында үз алып барам. Чөнки нык игътибарлы булганда, диккат кылганда, һәр үзеңне уйлап әйткәндә, ул үзең балкып китә. Уларны мин үзләрдә кешеләр һәммәк күрәм. Кешеләр дә бит менә әйтәйек бер мәҗлестә хуҗаны исеп утырткан, шул урында утыралар да, бәлки кайһы вакыт күршегә охшамай да куялар. Шуннан соң тәнәфескә сыккас, тәнәфестән соң яйлап үз урыннарына утыралар. Чөнки һәр кемнең, һәр үзенең дә шулай рухташ, фикердәше була минеңчә, ул шуның эргәһендә генә үзен яхшы тоя һәм дә балкып китә хатта. Гадәти генә үзе ул без аны көндәлек кулланудан бәлки ул ниндәйдер дәрәҗәлә уның тышкы кыяфәте лә тоныгаеп киткәндер.
Bunda uzurunum taptığına ol yondol köktегі yondol. Oşu turulalı adam soyak bunda makal hem eğitimlerde nisip kullanı bunda la soluk hal. Makal hem eğitimler bitinde ularda yaşkın aytabız mesela harekette bereket degende hatta Rus tilindeki tekstler kalayınıp gitti bu hatta nedir hükümet kimelindeki kimelindele yankıray bu big konuslu lakin ol öğrenip bitu arkasında nisiktir yanlışsa yankıramagan hem bunda men sulturulay adam mesela bir televizyon tapsırıda bir onun ismi altın tirme big chef tapsırı şunda merakasızlık turhanda birleşkenlik sulturulamen mesela harekettagina tugil merekelele bereket dip ana uzun sestap koydum яки başka makallarda bütünle özgertip koyurga mümkün. Mesela bilmegenden bilegi tanış degende men bilmegenden bilegi tanış tugil dip özgertip verdim. Hem şunu anlattım elbette. Bunda öz tege tevgemegen hendagi kim gelir yüktün kup halını kimdir işte seretin eleni bile bitkirme varkahanda ed halını turahanda bunda minda huz varmay kulgusu agar hinin bilemin yokken bilekka küstüşe degen mağanan haldım hem başkalar hem bütender miningse buna bu huzlar dünya bik kazak hem şunu kimdir şulay uylap yürüp de agar menin kitaplarımda okup tağala şol yolga nagarak düşüp gitmem bik şad bulur enim. Rahmet ege kitapta men olaytып reklamалап yürügenim yok lakin bugün agar da ular turhanda nindedir hüdeytem hem halkım kelip ularda ismahanda bir nisihan alha hüdim timek hüdim halkıma barıp yetken dip eteplerim. Rahmet.